Bugün 25 июнь Татарстан СССРның туган көне дип әйтергә дә була. 101 ел элек Татарстан СССР ясалган иде. Менә бүген мин сезгә Акил бабай киләчәккә хатлар сериясеннән сызык пешерүне күрсәтәм. Менә табада сызык майлы күчләре белән кисеп туралган майлы кисәкләр турап шушы әз генә көнбагыш маена салган идем. Аннан калганы менә үзенең майлары эреп шушылай күбәйде. Үз майы бу инде нәрсә өчен бай эшләнә? Майны эретәбез. Майны эретеп итләрен майдан айыру итле тәмләнә и майда эри. 1-2 сәгать шушылай сүлпән баштарак кайнар утта, аннан газны кыстым до конца, әз генә калдырдым. Бу инде шулай менә хәзер 2 сәгать тирәсе утыра. Тагын 1,5 сәгатьтән майы бетәр дип уйлыйм. Майы, жиры шуннан соң сүндеремен. Сетка белән сызыгын сүзеп алып, айырым тәлинкәгә салам. Майын инде банкага урнаштырам, ансы холодильникта сакланыр. Сызык янына әз генә туралган суган салып куйсаң, ашаганда бигрәк тәмле. Әнкәй Казанда шулай, Әнкәй Мәбрүрә, Сарсыстрал авылы, Минзәлә районына шулай майлы итләрне Казанда бик озак пешереп, майда кыздырып, сызык ясый торган иде. Менә шул минем күреп калдым. Шул вакыттагы ашаган сызык хәтеремдә бик сеңеп калган иде. Ярар, туганнар, кардәшләр, дуслар, халкым, менә бу кичкенә генә тапшыруны шуның белән бетерәм. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз, бай яшәгез, курыкмагыз бер кешедән дә. Тел бетә диләр. Тел бетми, тел белән сөйләшә алучы, телне аңлаучы халык бетәргә мөмкин. Булай куркасы юк. Безнең телгә ошаш казак теле дә, үзбәк теле дә, төрек теле дә, кыргыз теле дә, йөзләгән башка халыкларның теле дә безнең телгә бик ошаган. Менә шуның өчен тел бетми. Тел безнең язмаларда сакланачак, китапларда сакланачак, телепередачаларда, концерт-шоу программаларда сакланачак. Алар язылып бара. Менә халык бетсә, телне аңлаучы, телдә сөйләшүче кешеләр бетсә, бу инде әзме күпме авыр хәл. Бирешмик. Минем Рөстәм җизни әйтәдер, бирешмик ди торган иде. Бирешмибез. Исән сау булык, тагын бер кат.